Мәшһүр шагыйрыбыз Габдулла Тукай үткен телле кеше булса да, мәхәббәт өлкәсендә кыюсыз тоткан үзен. Ул үзенең бердән-бер мәхәббәте Зәйтүнәгә хисләрен җиткерергә оялган. Нургалиев, ну кем шулай тибә инде? Күп өйрәтергә була сине. Кызлар шикелле тибәсең. Тай бирә. Нәрсәдә тукталдык әле без? Нургалиев, нинди кеше булдың син, а? Ну, нишләп димин?